Узган сейшәмбе районның 48 укучысы Зәй районы башлыгы гранты белән бүләкләнде. Сәләтле балаларга бөтен Россия һәм республика фән олимпиадаларында, конкурсларда җиңүчеләргә һәм аларны әзерләгән 42 укытучыга район башлыгы сертификатлар тапшырды. Әлеге грантка ия укучылар үзләре белем алган мәктәпкә районга дан алып килүче йолдызчыклар. Сәләтле балалар рәтендә 7нче мәктәпнең 10нчы сыйныф укучысы Таисия Голованова да бар иде. Мин олимпиада биологиядан катнаштым, анда призер республикада булдым. Миңа бу җиңүләр бик горурлык бирә һәм алда тагын җиңүләр була дип уйлыйм. Талантлы укучы, талантлы укытучы район башлыгы гранты инде 10 елдан артык Зәйнең алдынгы укучыларын һәм мөгаллимнәрен барлый. Заинск живет, будет жить, когда ежегодно, встречаясь здесь, мы чувствуем молодежь, учащихся, которые, конечно, будут являться настоящей опорой нашего будущего. Это будущее нашего района, нашей республики. 2010 елдан башлап районда Ринат Фәрдиев исемендәге махсус премия гамәлгә куелды. Быел аңа 4нче мәктәп укучысы Мария Устимкина лаек. Ул мәктәп директоры Альбина Ларинага тапшырылды. Вручается директору школы. Район башлыгы сәләтле балалар тәрбияләгән әти-әниләргә рәхмәт хатлары һәм чәчәк бәйләмнәре бүләк итте. Вокал-хореографик ансамбль чыгышы чараны тагын да ямьләндерде. Адилә Бирханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.